Шығарылышыбызны Питрәш районында килеп шыққан фажиғадан башлыйбыз. Яңғында 4 кешенең гомере өзелә. Әлеге фажиға бик күп кешеләрне тетрәндерде. Гаиләдән 3 кыз һәм әтиләре ут эчендә кала. Бары тик әнисе һәм кече яшьтәге улыгына исән кала алган. Алар хәзер хастаханәдә, аларга ярдәм кирәк. Сыйныфташының үлеменә ул һаман ышана алмый. Она очень любила читать книги. Когда нам задавали стихи учить, там отрывок какой-то, она учила полностью весь стих. Хәзер ул укыган мәктәпкә чәчәкләр китерәләр. Балалар һәм укытучылар өчен бу котышкыч хәл. Сүз табуы да авыр диялар. Знаю, что она была в 7 классе. Подросток, получается. Приветливая, всегда со всеми общается. Эта девочка со мной всегда здоровалась, она была очень приветливой, классной, доброй, отзывчивой. Очень жалко то, что случилось такая беда. Шул ук мәктәпкә уртанчы кызлары да йөргән. Ул 1нче сыйныфта укыган, ә иң кечесе янәшәдәге бакчага йөри торган була. Янгында 3 кызлары һәм әтисенең гомере өзелә. Гаиләдән әниләре һәм бердән-бер уллары гына исән кала. Было сообщение в чат. Алена выложила, помогите соседи. Күршеләргә булышыгыз дип хәбәр язды Алена. Беренче булып ярдәмгә күршебез килде. Аленаны бала белән кулында күреп, балаңны да тотабыз, үзең дә сикер диде. Тик кызганыч сикергәндә умыртка сөяге сынган. Бирегә кайгы уртаклашырга киләләр, чәчәкләр һәм йомшак уенчыклар китерәләр, ярдәм итәргә тырышалар. Исән калганнарга бер юлы берничә ярдәм җыю игълан ителә. Алар барысы да әнисенең абыйсына җибәреләчәк. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Ял көннәрендә җыештыру эшләре буенча ярдәм итәргә теләүчеләр дә бар. Гаилә бик күп мал туара сораган, берничә мәче һәм кош-кортлары булган. Хәзер барысы да күршеләрдә вакытлы асрауда. Бердән-бер этләре бирешмәгән. Ул көннәр буе монда хуҗаларын көтә. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.